Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сентябрь айының 3-нче шимбәсе Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы көне. Шул уңайдан Татарстан телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме Республиканың Урман хуҗалыгы министрлыгы музеенда булып кайтты. Экскурсияны музей директоры Илгиз Зарипов үткәрде. Музейга килеп керү белән иң беренче чиратта аның зурлыгы шаккаттыра. Шуның кадәр зур бина бүлмәсе булуына да карамастан, әле бик күп материалларны сыйдыра да алмаганнар. Музей тематик яктан дистәдән артык бүлекләргә бүленеп оештырылган. Үзебезнең чордагылар турында бүгенге яшьләр белмиләр, хәтерләмиләр. Шуңа күрә менә шул чордагы эшләгән кешеләр турында хәтер калсын дип оештырган бу музейның максаты. Илгиз Нәҗип улы үзе дә озак еллар шушы өлкәдә хезмәт юлы узган кеше буларак, ул үткәндә Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары, әлеге музейны оештыруда актив катнашкан, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы тарихын чагылдырган берничә китап авторы. Барысын да күрсәтеп, аңлатма биреп, Татарстан Республикасы Урман комплексының тарихы һәм хәзерге торышы, республика урманчылыклары һәм урман хуҗалыклары эшчәнлеге юнәлешләре, уңышлары, Татарстан Республикасы урман селекция орлыкчылык үзәге эше, янгын куркынычсызлыгы һәм саклаучы техник чаралар, мәктәп балалары яшь буынны урманга сакчыл караш тәрбияләүдәге хезмәтләре, министрлыклы җитәкләгән шәхесләр, династиялар, ветераннар турында сәгатьләр буена сөйләп йөрде. Без үзебезнең беренче урманчы дип Петр патшаны саныйбыз. Чөнки аның чорында каядыр 200-дән артык законлар, норматив мәгълүматлар тупланган булган. Петр патша бит инде 1718 елда Казан адмиралтействосын оештыра. Ул адмиралтействога бөтен агачны, имәнне, наратны, лашманлар әзерләгән. Лашман немец теленнән күчергәндә урман әзерләүче. 110 ел дәврендә адмиралтейство хезмәт итә. Шул чорда каядыр 400-дән артык төрле корабльләр төзелгән була адмиралтействода. 2 миллионга якын агач киселгән. Аннан соң Әби патша килә Казанга, үзенең галереясын калдыра, бүләк итеп. Урман хуҗалыгына игътибар иткән Павел патша да Казанда була. Петр патшага кайтканда, менә бу пышкыны Россияга Петр патша керткән була. Аңа хәтле бөтен агачны, брусларны, тактаны балта белән генә җонып ясаганнар. Узган елның сентябрендә Татарстанның Урман хуҗалыгы идарәсенең 100 еллыгын уздырып киттек. 100 ел дәврендә 27 җитәкче булган урман хуҗалыгында. Союз дәврендә дә Татарстан беренче унлыкка керәдер урман хуҗалыгын интенсив рәвештә алып бару буенча. Бүгенге көндә 1,3 гектар урман республикада 17,5%. Урманда үсә торган агачларга килгәндә, карап торсак, барсы да бер тигез дип әйтергә була. Өлешләре усак, юкә, кайын, нарат, имән, чыршы белән ак чыршы бар. Урман хуҗалыгын янгыннардан саклау бик мөһим. 10 ел дәврендә янгыннар булмады. Моның төп нигездә минемчә президентлар, премьерның өлеше бик зур, чөнки алар контрольдә тоталар. Бу яктан безнең республикада хәлләр әйбәт дип санарга була. Безнең урманда үсә торган, үстерелә торган агачларның орлыгы 99 төрле агач һәм куак орлыклары монда.
Sizni başka профессиядан айыра торган тагын бер әйбер Форма. Birinci ormançılarının uyuşması Dengiz flotu ministrliginde bula. Şuna göre mine bu şevronlar şol çırdan kalgan. Bugün de var. Uzgan yıl Respublika Orman Hojalığının idaresinin 100 yıllığına karata 2 kitap hazırladım. Bugünkü сөйләгән экспозициядагы мәгълүматлар барсы да шушы 2 китапта табырга була. Дөрестән дә әлеге музей Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министрлыгы үткән данлыклы юлны күрсәтә. Һәр даим яңадан-яңа материаллар белән тулланып, байытыла бара. Фәннур Хәсәнов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.